Кеше сөйләшкәндә уйларыннан арынып тора диләр. Әлеге уйлардан арынып, дөньяны бер генә мизгелгә туктатып, бүгенге кунак белән аралашыйк. Исәнмесез, минем исемем Лилия Кадырова. Сез сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Ә студиябызның кунагы популяр автор башкаручы Илнат Фархуллин булыр. Sirinlerini kürdüm, sirime havet getirdim, sirin şeşkeleri aşağı, sinataki yerler ürdüm. Min işit karadım da yanımda, bu min ağalar sulaşama, bu min nazlar bular konam sina, bu min işitene, bu min. Сәлам Илнат, иң беренче чиратта котлаулардан башлыйк. Син шушы көннәрдә генә татар җыры лауреаты булдың. Тәүге тапкыр бит әйме, беренче тапкыр әлеге үзең яулап ирешеп алган җиңүең белән сине ихластан тәбрик итәбез. Барыгызга да хәерле көннәр. Мин шиксез шатмын беренчедән әлеге тапшыруымда булуыма. Алтын барыска килгәндә инде 12 еллап шама белән әйткәндә әлеге хыялланып, ничектер үземә максат куеп яшәгән идем. Шушы соңгы 2 елда гына дагын быел бирмәсләр микән? Быел алып булыр микән? Ниһаять, менә быел инде беренче алтын барыс үтмә гомер җыры белән бирелә. Үтмә гомер җыры белән әйе. Менә бу алтын барыска син интервьюда менә шоу тапшыруын җыеп утырганда тыңлыйм. Мин 12 ел килдем дисең, әмма бер караганда син әле шундый яшь һәм сәхнәдә инде ничә ел хәзер син иҗат итәсең? Менә ничә яшь бераз? Ничә яшь бирек икән? 30 плюс-минус. Әйе, мен 32 яшь. 12 ел. Ул инде барыбер мин бит әйтәм инде максат куелган. Шама белән 12 ел, 10 ел әйме. Максат куйгач икән, димәк, ул кайчанда булса алынырга тиеш бит инде. Сен эшләргә тиеш. Шуңа вакыт үтеп киткән дип әйтәсем килә. Менә син үзең генә җырлап калмыйсың инде. Бүген син бик көчле автор башкаручы да. Әмма бик күп эстрадада хитка әйләнеп бара торган бик көчле искиткеч матур җырларың чыгып тора. Алар бик тиз чыгып тора. Син бик кызу темпларда эшлисең дип беләм мин, әйме. Әйтәле менә ул җырларның баналь сорау инде, әйме. Кайбер композиторлар әйтә, мәсәлән, менә Илгиз абый миңа әйткән инде бер очрашуда. Мин менә җырның текстын күрәм дә, аның җырлап тора. Кайбер шигырьләр үзләреннән үрсләре җырлап тора. Кайсына ничек кенә тырышсаң да язып булмый. Әмма синең бу иҗат итү процессың ничегрәк бара? Ул ничек иҗат ителә дип әйттегез бит? Ничек иҗат ителә? Күп вакыт сарыф ителәме? Син аның хит буласын аңлый аласыңмы алдан? Тоемлау бармы? Хәзер беренчедән текст белән әзрәк авыррак. Чөнки дөнья үзгәрә. Шулай контингент кешеләр дә үзгәрә, тамашачылар, тыңлаучылар. Һәм инде син универсал булырга тиеш мөмкин дә. Элегрәк композиторлар определенный дидер тамашачыга язсанда, яшьләргә яшьләрчә, олларга олларча. Ә хәзер оллар да яшьләр. Апаларның, абызларның да яшь буласы килә. Но аларга да шулай итеп эшләргә кирәк, универсальный җыр. Яшьләргә дә әйбәт булсын тыңларга. Олы абзыйларның, апаларыңа даган җиңел булсын, иң мөһиме, битә торган булсын мында, или салмак булса күңелгә үтеп кирип җырлата торган булсынмы. Бүген көндә дөресен әйткәндә тәгәм авыррак, барсаң да ярап бетергә кирәк. Язгач бит инде кайбер җырлар үтмәскә мөмкин.
Мин әйтәм инде, ул банальный сорау дип дөрес әйттең, чөнки иң беренче шул сорау, кайсы вакытта языла, ничек языла? Минем очракта кайчан миңа начар, шейтса кайчан миңа фигово, акчасызлык, күңел тыныч түгел, мәшәккать, шул вакытта бик күп җырлар языла. Мин кая хәзер мин җыр язам әле дип, пианино каршына килеп, яисә гитара алып, ниндер текстны алып, булай итеп җыр язып утыра алмыйм. Ул инде күңелдән чыккан бер моменттыр. Нишләптер минем язган җырлар дагы тиз җырлар, аның сүзләре бик күңелле түгел. Теге җыр күңелле, үзе тиз биедә торган, сүзләрне игътибар итә башласаң, ул яисә аерылган турында, яисә ул барып җитмәгән мәхәббәт, өлгерә алмаган мәхәббәт, ташлашкан. Ну, Без бит әле яшәп туймаган. Без бит әле яшәп туймаган. Ну, ул бит ничектер бийсе килә, аңа барыбер ничектер ул селкетә, теге төрле мәҗлесләрдә дә куялар бит инде. Нестандартный. Бу синең махсус эшләгән әйберең түгел, әйме? Юк. Синең күңелеңнән генә шундый дулкына. Ул ничектер күңелдән чыга. Сине сайлап күңел, сөйгенә түгел, сукыр булдым ахыры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Һәм инде җыр теге текст авторлар белән эшләгән вакытта дагы мин аңлап карыйм үземнең әйберне. Менә шулайрак кирәк. Примерно көйендә җибәрәм, диктофон ашам яисә компьютерда эшләп миндә. Менә примерно ки, менә шулай кирәк. Ну, бөтен сүзне аңлап бетерми. Мин аңлап бетерә, бүген көндә Гөлфия Шакирова. Аңлыймы, безнең ничектер бер дулкын бар. Күп минем җырларның авторы шулай. Филус Хисаметдинов ничектер минем күңел байлыгыма туры килә. Аннан соң таба алмасам, инде үзем утырам да. Үзем язып куям. Булмады бу дип. Ансы менә шулай эшләгәне халыкка тизрәк керә. Шул ак сиреннәрне алсак. Шул акшым бар, чәчкәсе. Безнең визитный карточкада сары розалар. Аэропортта язылды тексты таба алмадым. Демәк, башта ки туа. Мин Ки һәм аранжировка. Башта минемки, мин чөнки текстларны бик сирәк язам. Ну шулай килеп чыга, ул җырлар текстны көендә үзем язганнар, алар халыкка тизрәк барып җитә. Менә бу санаганнар гына, күпчелек халыкның яраткан җырлары. Менә башкалар өчен язасың. Демәк, син анда заказга язмыйсың, ниндидер әзер җырлар гына таратасың, әйме? Юк, мин язам. Синең мәсәлән бик затлы җырларың бар, Зәйнәп Фәрхетдинова башкаруында, Габдулфәт Сафин. Әйе. Аннан соң яшьләр шулай ук Илшат Сафинның Гомер дуслар. Әйе. Данир Сабиров талларым. Талларым илап кала, әйе. Алар барсы да үземә дип язган җырлар. Yanı bakışamadı şiye balan dur bakışamadı ağlama aşığı konup sayarı izleri hele sana dua. Zinhar yalnız kaldırma. Biz Xudoy kulunda, biz Xudoy kulunda, girilgan ömürde Xudoyim kulunda. Ya Rabbim izgilik, ya Rabbim yaxshilik, uchrasin yılımda biz Xudoy kulunda.
язмыш бүләге. Көбісі шулы қайтар идем. Мен Зейнеп апаға жібергеш, мен ол жырны жылап яздым. Мен бола шындай моментлар, мұнда жылап жіберсем ярайдыр өттіге. Әлбәтте. Біз шулай жылашып отырамыз енді мұнда. Тігі сөйлегенде де қойыр, тігі ілеке уақытқа қойтам дағы нешіктір көңіл тола. Қайтар идем деген жыр, ол жылап yazылды. Хәм мен аны көрдім сразу енді Зейнеп апаға жібердім. Аның уақыты болмағандыр, мұны тыңдады дағын, Илнат башқалар болса шолай жіберіп қара. Ах, Зейнеп апа, өзімнен гына өлем. Бұл сенің жыр, зіра сен мені ашылды. Бұл коронавирус уақыты, пандемия уақыты. Мен 24/7 студияда яптым. Изге яптың жырлар yazылды. Мен ашын айтмақ шейім, сенің Ең үшін ауыр моментлар менің үшін. Анса тұрдан соңырақ сөйлешірбіз тілесәгіз. Һәм ел ярым өтті екен, Зейнеп апа мені яза. Илнат, тіге жырыңны сатмадың әлісің деп. Мене жіберім, мен ұмытқаным, енді аны. Мен бет аны сақлап қалдым, барсына бір кіші айда сатмайым. Барып сен алашақсың әлі деп. Білдің енді сенің ашайшағын. Қайтты, Егірік елғаға ярастынан, яр башыны да матур ярттыра. Неге екен, неге düşlerimde şol yıkamam meni çakıra. Qaytar ide, yedirip qaytar ide, jilip qapqadan gam ko'rinsa, yarastını da nidir kili, ətkəy bəğrim yetmə ağırsa. Шулай нешектір yazıла, қазір соңғы уақытта мен нешектір өзіме yazылған жырлар 12-13 штук бар. Шул пандемия yazылған. Өзіме деп алып қалған, кішіге бермеген. Бик yazмайым кішіге. Нешектір қадірсіз іш. Вақыт жетмей. Жоқ, уақыттан түгіл, ол аның қадірі жоқ, авторлардың қадірі жоқ. Бізді қадірлі білмелер. Ол бит нешіктір үйрек жылысы, оланы қодай қалық тоңына бітірмәскен, может, нешегінде жұрттығы үйрек жылысы, көңіл жылысы деп сөзгіне дұрыстан да ол алай тұрғанда шоны көп энергия кейті. Шолай. Әйме, ол тетрендіргеш бір нешіктір моментлар. Өліп тірілесің, қай бір материалны ішләгенде шоны көрі һәм аны бересің жыршыға, ол аны көбісі әйтмейлер деген, ол сен жыр. Тігі үшу бәйге сатылайын долай ма? Біз авторлар нешептер. Мен көп мұ тұра қазір жырлар? Қар кішінің өз бәйесідір. Mesela мен сенекілер. Бүгін бітсен қонақты. Сенің тұрымда сөйлешеміз. Жақынша. Мен ше ұштансыз білесің сіз. Ұштансыз деп сізді айталар ма? Айталар. Сұңғы шалбарымда сал берге майғы. Бұлай менің бәйесі 25 отас. Ну, сені бересің или исключительно право білән, или не исключительно право. Исключительно берсең, ол жыр сенікі болмай полностью уже. Не исключительно болса, сенікі түгелейді тігі автор боларақ. Өзі жырлағаш. Аны жыршылар мына тігі, ол бет, жыршығына шығарған жыр түгіл бет ол. Онда екі автордың іші бар. Шоның білән қой бірлер көтеріліп кете, Исең турда авторлар турында ұныталар. Шоңа көрем етем, қадірсіз әш. Ол финанс яғына да қадірсіз әш. Сатып алды да бір тапқыр, аны ғұмыр бұйы шол жырға тігі. Дұрысың әйті іш кетірі бетінде, ол бетінде іш кетірі. Тігі яқын достарға нелерге барып, әйдейінде, мен Данир сұрай ой ярым, Илнат, пожалуйста, әлі уақыт жетіп өтмей. Илнат, сенің бит әлді отар тілінде генә түгел, рус тілінде де шыға тұрған жырларың бар. Әлігі жырларының сәбәбі неде деп әйтем болсаң енді. Әлігі жырлар нешек туа һәм нендер тігім әзірәк шүрлеп те қоябыз. Илнат Рушия жыр ижат ете башлағаш әлі кетіп барыға жинамы деп еме. Қазір бітінде көп кіші өзіне запас аэропортлар әтілейді түрлі моментларын қойғырта. Мен мұнда яшым, запас аэропортында шында.
Шакыр бір қайда кетірге жемеймін. Міне ойламағаным 32 яшқа жеттіп, хаман болашақ қияларымны, мақсатларымы өтермін. Дұрысын айтам. Міне биыл ғана пирамида концертлар залында концерт оздым мен. Шундан соң мен аңладым. Пирамида шол болашақ мақсаты, созвездиялары түрлі конкурстар жырлап бергеш, өзіме мақсат қойғаным. Яқшы шунда өзім сольный концерттен бірақ қойшан өткерсем. Хам шоңа барылды, нешектер. Руша жырлар шулай. Біздің мектепте орыс тілін татарша оқыттылар. Теге қоди ол мектеп бетінде иқтибар бермелер. Мен руша бек мотор сөйлешем деп айтмаймын. Шықтым арқылы көпер, нұшлайда кіші аңлайым да. Әйме, сөйлешкенде. Жырлағанда, нешектер yazылғанда, ол ұмтыла, нешектер. Шол болашақ мақсатым, қиялым, орыс тілінде де жырлар yazырға, һәм башқарыға. Ижаттып қара. Ижат етерге. Ол болашақ алар мен әлі бірінші ширатты тұралар. Жейге әзірленем, yazға әзірленем. Тезен шол бірінші орысша жырым, һәм татаршалар. Сен міне сөйлешкенде өзіңнің бір кертелерге тағасыңдыр, ижатта шул кертелер жемірледі, шуңа көре ижат тілі ал жырлар. Мен оңлата алмайым, орысша сөйлей башласам, әллен ішлеп етемін шында. Бейлені. Оңлата башласам, екі теманы бірге қошылайды. Мұнда жоқ? Мұнда жоқ, мұнда нешіктер. Сен өзің yazған текстыларына Регина Гареева яза, орыс тілін дайында. Музыка сайында өзің кейін. Міне, бүгін сәхнада сен шулай елмайып, әлі еш жүрселер ретінде болсаң да, шунды хисто, біз сені бек көптен біләбіз кебек, бек көптен бар кебек сен. Бұл әлі сенің бит әлі сольный карьера башлағанша әлі Қазан егітлері түркімінде жырлауыңнан да тұрадыр. Әзгіне түркімде эшләү һәм сольный эшләүгә айырмалыклары нәрсәдә иде? Һәм әлеге түркемнән китүнең сәбәпләре нәрсәдә иде? Бұл сұрау актуальмы? Бүгінгі күнге қадар? Бұл сұрау әлі үліші білән актуаль. Әлбәттә, сольный эшләү рәхәтрәк. Беренчедән, ол нәрсә эшлисең килә, шуны эшлисең. Шулай бит инде. Тегендә инде определенный киртәләр бар. Сен ул киртәләр ошап бетмәскә мөмкин. Шул продюсер фикере яисә, чөнки минем теге кайбер кеше яратыта бетерми дөресен үз фикеремне әйтәм. Теге кешегә ошап бетми. Ялагайланып ниндер продюсерга яраклашы өчен андыйларны яратар дөресен дәгән. Но әгәр дә син үз фикерең бар икән, син шулай дөрес дип санасың икән, һәм бер кеше яратмый. Монсы бер момент. Икенче момент инде ул финанс мәсьәләседер. Монда нәрсә эшлисең, үзеңнең продукция, үзең тудырасың, үзең эшлисең, үзең клипын төшерәсең, үзең ротациягә барасың, акча табып, текстны бирәсең монсына. Менә концертлар белән чыга башлап бит инде, Аллага шөкер. Теге бик күп булмаса да, шулай да йөреп чыгарга тырышам. Аның үзенең авырлыклары бар. Икенче команда җыярга кирәк. Сольный проект булгач, үземнең музыкантлар бар инде, Аллага шөкер, биючеләр бар. Җәй буе эшләдек яздан бирле. Шуңа күрә төрле моментлар бар. Но миңа сольный әлбәттә күбрәк шуй мин ике генә ел әле. Менә бик шуй. Сен сольный концертлар белән инде төп зур шәһәрләрдә булып чыктың. Казан, Пирамида, Уфа, Чаллы. Ничегрәк менә сольный концертны, син бит инде бу сольный концертларга да шактый узак килдең. Мин элек риск ничек була әле татарча? Риск булсын. Рисковать итәргә ничектер куркадыр идем. Шундый момент җитте бугай. Хәзер яратам. Узган елда беренче концерт 1 декабрьдә да Калининда булды. Пандемия вакыты 50% кына ярый. Минем 50% сатылды. Шуннан соң сөйләшеп нитеп, братна ишкин каламысың 70%ка ярый дип әйттеләр. 70% беренче концерт минем өчен тулган зал. Һәм мин шунда теге ничектер яңадан канатланып китәсең бит инде. Беренче концерт Казанда. Шуннан башландан соң апрель айында Уфага. Март башында сөйләштек тәгән. Миңа шалтыратып әйттеләр дә андагы организаторлар. Әйдә Уфада, әйдә кайчан да булса кирәк, әйдә. Юк, мен әйтәм сез нәрсә, ничек мин Уфада, чит регионда каям әйтәм. Что ли дим инде.
Дүйе кайчанда булса керек, давай это сделаем в этом году диләр. Апрельдә куйдык 1000 зыр полный. Мешок катканым теге. Илнат, неужели сен шундый популярный? Хаманда синең Неужели синең бер ел ярымда халык белән башлая? Хаманда синең аудиторияңда бик төрле иде, мен ул концертны караган идем. Хаманда дополнительный концерт сурадылар май айына. Барасың. Бар апрельдә узды, уртасында. Майга айда доп концерт диләр, халык әйтә. Һәм организаторлар халык сорый, давай куябызмы? Юк, мен әйтәм, мен точно согласие бирмим май айына тем более. Чөнки аренда түләргә кирәк. Светозок тегесен сез үзегез беләсез бит инде. Чыгымнар анда бик күп. Мен әйтәм, әйдәгез көзгә. Быел ноябрьдә дополнительный концерт булды инде. Шул концерт иде ул ноябрь айында. Һәм ничек? Шулай тулы зал белән Аллага шөкер. Икенче сезонга әзерләнәбез инде хәзер Башкортстан буенча март айында беренче точкаларга чыгасы килә. Ул 4 ел интекамс менә бу яклар инде. Һәм Татарстанда эшләгән бөтен концертларны февральдә. И көзгә әзерләнәм бик нык. Менә син концерт әзерләгәндә нәрсәгә үзәге нәрсә булырга тиеш? Ничек уйлыйсың? Үзәге үзең булырга тиеш. Шуңа күрә бу мин дип атала. Шуңа күрә быел программа мин бу мин дип атала. Ул икенче елга Алла бирсәм кышка барачак, әле йөрмәгән точкалар бар. Гомумән теге үзәк дигәч мин нинди сюрпризлар көтә дигәч. Нинди сюрприз көтәргә может? Син үзең сюрприз. Нишләп анда миннән сорыйлар инде? Берәр җырчы юк синең концертта. Тамашачылар түгел, теге дуслар арасында нигә махсус кунаклар юк? Бу бит синең сольный концертың. Мен аңлап бетермим. Артист сольный концертын игълан итә һәм тагын кемнәрнедер чакыра. Кеше бит инде сиңа карарга китә. Юк, дөрестән дә быел дөрестән дә дустым Илдус Давлянов, аранжировщик, композитор бит инде. Булды пирамида, чөнки шулай шаярып студияда җыр язганда мен әйтәм, Илдус, мин пирамида концерт әйдә, мен әйтәм, быел. Не хочешь? Ой, ул шатланып, шулай әйбәт бар, әйдә. Шулай итеп кенә ничектер сөйләшеп, теге махсус кунак дип тә әйтмәдек инде, объявлять итмәдек без аны. Дустым буларак килде, җырлады инде. Уфада шулай кылдык һәм Яршалы шәһәрендә. Бу мин кагалап сулашына, бу мин назлар булып кунам сиңа, бу мин ишетәле, бу мин. Менә бу концертлар һәр күпмедер этап ябылып ятканнан соң артистларга ниндидер теге яңа сулыш булып килеп керде бит инде. Шулай да әле кайтасы килә менә шул пандемия вакытына бер караганда ул котышкыч авыр вакыт булды артистлар өчен. Икенче караганда күпме хиҗырлар туды. Әз генә шул вакытларны искә алсаң иде. Минем өчен ул иң авыр вакыт. Минем шушы тормышта иң авыр вакыт шушы 2 ел, 3 ел. Чөнки анда мин бер нәрсәсез калдым. Абсолютно менә теге менә бах полностью битте. Квартирада юк, машинада юк. Эштә юк. Төркемнән кителдеме. Бер нәрсә юк. 2 пакет тотып калган лифт каршында. Теге шуннан соң инде студия кирәк бит инде. Аранжировщиклар әтләргә акча юк. Эче бер нәрсә юк. Компрессорыннан да Орскига җыяу йөрим. Теге авыр момент, конечно. Күңел тула. 55 минут барадыр. Сәгатьтә 10 минут кайтадыр. Представляете, метро метеодан компрессорны җәйдә язда кышта. Көн сайын. Әгәр дә кайтасы килмәсә, орсам мин шунда каладыр. 5-6 сәгать ятып торам да 4-5 сәгать бара торып клипны монтировать итеп торырга кирәк. Бөтен нәрсә үзем эшләндем, җыр яздым. Аранжировканы акча алмагач, үзем әпмәл нидерим, аннан соң берәрсенә барып, теге төзәтеп нитеп кайталар инде. Клипны сам себе режиссер. Шул клипны сакайм. Үзем төшереп, үзем монтаж ясаган. Барсына да өйрәтте пандемия. Теге кеше буларак ныгырга дагы авыр моментларга һәм акчасызлык булган чиракта түзәргә. Һәм бит нәрсәгә өйрәтте, эшләргә дә өйрәтте. Эшләргә дә өйрәтте. Бик күп хитлар яздырды. Шул җырчыларга язган
жырлар белән ул вакыттан дибе түгел инде. Теге алсыннар гына күпмендә булса акча кирәк. 6300 сум төледерим ай сайын арендовать иткән өчен помещениены. Ну, шулай, ничектер бик авыр булды ул моментлар. Шуннан соң әкренләп сарразлар мине коткарды. Сарразлар уңышлы булды, әйме синең иҗатыңда? Шул коткарды, шуннан соң пандемия булса да кеше теге барыбер бәйрәмнәрне итеп үткәрәдер я. Тегендә чакыралар, монда чакырырга башладылар. Шулай итеп әкрен генә китте, янымда бөтен дуслар берсе таралып бетте. Бөтенсе качып беттеләр. Килгәннәр дә тикшерергә генә киләләр. Кайчан бетер икән бу? Кайчан полностью бетер икән? Кайчан юкка чыгар икән? Шул сәнгать ягыннан даган. Бу бит давление булгач. Ну, мин шунда әйбер алдым ул вакытта. Илнат хәзер әгәр дә син веш сүнсәң, депрессия кирип китсәң, яшә ну, любой нәрсә булырга мөмкин. Дөрестән дә теге теләк бары үземә кул салу даган. Чөнки әйтәм, бөтен әйбер югалды. Нәрсә эшләгән һәм беренди чыга торган юл юк, табып булмый. Менә шу җырлар мине коткарды. Җырлар, мин шуны әйтмәкче. Шушы сатып, эшләп, язып, җырчыларга рәхмәт алганнар өчен. Ну, мин аларны шулай теге начар җыр бирдем дип белмим, чөнки һәрберсен алсаң да бу көндә алган җырларның бөтен халыкның колагына яккан җырлар. Вот шул. Димәк, менә бу бик күп кешеләр, сиңа кадәр булган кешеләр әйткәннәр иде, менә бу сәнгатьтә, эстрадада дуслык яши алмый дип. Аның белән син дә очраштың, әйме? Очраштым гынамы, соң ул әйтәм, бер дуслар калмады. Бер ул сәнгать ягыннан дагы. Бер нәрсә кирәк булса гына шалтыраталар. Булай юк, янда телефон шалтырамый көннәр буе. Менә шундый дәрәҗәдә мин көне буе просто язадырым җырларны. Язадырым, эшлидерим, монтаж, видео. Сашынан тамчы тамып тора, күз яшенә тулган розалар. Гөнаһсызга кызны рәнҗетмәгәч, әйтә сыман сары розалар. Сары, сары, сары розалар, җырлатып та елатып алалар. Сары, сары, сары розалар, бәхет теләп озатып калалар. Иҗаттан тыш бит әле син ике бала әтисе дә. Балалар бүген без нишләптер менә синең бик күп беләбез Илнат турында, ләкин Илнатны әти буларак белмибез. Әз генә шул хакта сөйләп китсәң иде, синең кызың үсеп киләме? Улың 6 яшьтә дип беләмәме? Кызыма 10 яшь. Кызыңа 10 яшь. Әз генә сөйләп кит әле. Кызың гимнастика белән шөгыльләнгән беләбез. Гимнастика белән шөгыльләнә, я. Бишлегенә укый, Аллага шөкер. Бик яратабыз бер-беребезне. Малай да, кыз да әти дип кенә торалар. Үзем дә аларны бик яратам һәм инде теге вакытны аларга шулап бирергә тырышам. Көн сайын диярлек. Мөмкинчелек булганда көн сайын диярлек вакытымны бирергә тырышам. Алып барып алып кайтырга, нәрсәдер эшләргә. Гаилә белән шулай ук без беләбез инде Илнатның ниндер моментлары булды, менә шул теге авыр нәрсәдә калдык. Авыр тема дигәндә әз генә синнән теге газеттан укып, бу сайттан ишеткәнче әз генә комментарийлар үзеңнең. Ну, нәрсә дип әйтим, гаилә минем өчен балалар. Газета, сайтларда нәрсә язалардыр, белмим. Миңа да җибәрсәләр, что нәрсә язалар икән. Шуңа күрә гаилә минем өчен балалар. Һәм алар белән бүген синең уртак тел табасыз. Барсын да, барсын да эшләргә тырышам балалар өчен. Бар тик балалар өчен.
Безнең гадәттә менә ике гаиләсе була. Берсе аның туып үскән, үзе яши торган гаилә һәм командасы гаилә. Ул гаиләнең бердәм сулыш алуы, бергә яшәүе, бер дулкынны табуы шулай ук бик мөһим. Һәм менә бүген синең сольный концертларыңны теге әзме күпме күзәткән кеше буларак, бик көчле команда топлагансың син, бик көчле иҗади гаилә. Әз генә шул турыда да сөйләп китә аласыңмы? Анда без инде таныш йөзләрне дә күрдек. Ну, нәрсә дип әйтергә кирәк, хәзер яшьләргә кайтсак, музыкантлар яшьләр, әйме? Аларга интересен финанс. Күбесенә, мин әйтмим барсына да дип, күбесенә шулай дип уйлыйлар алар. Илек без студент вакытта безгә 300 сум акча бирсәләр, 200 сум бу концертка барып, сенсаторда басып тора кирәк, яисә җырлап кайтырга кирәк. Шаба барадыр. Акча өчен дә түгел. 200 сум нәрсә инде ул? 2 тапкыр стеклашка барып, теге сәнгать университетында 2 тапкыр кофе чаласың, яисә 3 тапкыр. Иң мөһиме чыгуга, күренергә, ниндидер артистлар белән, теге бик артистлар белән итәргә кирәк. Хәзер аларның определенный минималкалар бар теге. Бармыйм. И артистларга карап кына баралар эшлим. Ну, минем музыкантлар үземнеке, шәхсән Аллага шөкер, барсын да яратам. Һәрберсенең ничә баласы барын беләм. Ничек яшәгәнен беләм. Мин җыганда ук әйттем, егетләр, минем өчен акча өчен эшләмәгез, пожалуйста, зинһар өчен. Әгәр дә сез теләп эшлисез икән, эшлисегез килсә минем белән. Минем энергетика җырларым ошый икән, без бер дулкынны таба алсак, димәк без эшлибез. Әгәр дә сез финанс өчен генә эшлисез икән минем белән, димәк мин сезнең белән эшли алмаячакмын. Ну, шулай итеп эшли башладык. Чакырганда инде әйтергә кирәк. Все, аңладык. Дөрестән дә ошый, шул Рүзәл Зәйтен баянча ул иң башыннан инде. Марсель Шамсутдинов гитарист. Бик теге аның рокер. Мин дә теге стиль поп-рокны бик яратам, һәм безнең ничектер аның белән уртаклыкларыгыз күп. Ударник шулай Рамис Изатуллин рокер. Теге аңлыйбыз ничектер чувствуем. Ул бит ритмына сул бутыр түгел, анда эмоции булырга тиеш, энергетика булырга тиеш. Үзем дә тик йөри алмыйм. Сәхнәдә тик тора алмыйм. Сәхнәдә, менә булай матур гына утырып торган Илнат, музыка кушылса, гомумән башка Илнатка әйләнә, әйме? Монда да елик утырып торам, микрофон шатыртамасы. Оператор әйтеп куя, бер галанма дип, әйме? Ак сириннәрне күрдем, сирин мәхәббәт кәтердем, сирин чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Менә шул сәхнәгә чыккач үзгәрә торган Илнат белән тормыштагы Илнат арасында аерма зурмы? Алай зур түгел дип әйтә алмыйм. Ничек бар шулай? Иде дә шул сәхнәдә. Ну, не яратмыйм үземнән ниндидер сәхнәгә чыктым да, менә мин артист, мин шулай тотырга тиеш. Мин башка да сыймай. Миңа нәрсә уңайлы, мин шуны киергә тиеш. Сәхнәгә киртә булса бит, менә мин костюм шалбар киемдә, все, мин бик матур. Мин халыкка яратырга тиеш шу костюм аркасында. Димме? Андай бер мин башта юк. Нәрсә уңайлы чыктым да эшлә соңгы тапкыр эшләгән кебек. Һәрбер выступление бер генә җыр булса да, целый концерт булса да, чыгам, егетләр. Работаем так, как будто у наш последний концерт. Халыкны фик алдардан хәзер. Все, беттем ди заман ала. Или син үзең булып кал, нәрсә эшлисең беләсең, шуны эшлә. Киләчәккә алга таба атлап, яңадан үсәргә име? Илнат Фархуллин чыгып, Филюс Кагыровны кабатларга маташса, маташса, име? Булмый бит инде. Дип уйлыйм, бу минем шәхсән фикер, бәлки килешмәссез дә. Синең теге плюсың, уникальностьң да нәкъ менә шул менә
Күбәләк, менә монда яткан әйберне тышка чыгарып атып, аны залда утырган тамашачы тотып, икегез бер дулкынга кирип китеп, менә шул чактагынан индидер дулкын гармония барлыкка килә. Melekler günleri kıska değiller Uzak yaşayanları bik siyirek Gülden gülge siyinip konup yaşi Kubelek, kubelek, kubelek Һәм сәхнә бик күп кешеләр әйтә, менә мин концерттан соң анда 1-2 көн кеше белән сөйләшә алмыйм. Миңа ял кирәк. Ә синдә анда әйбердә юк бугаймы? Син киресенчә илһамланып чыгасың. Ике концерт бирер идем. Килегез генә. Әйе. Килегез генә. Илнат көн сайын 2 концерт эшләргә дисә, исегездә калдырыгыз. Булыр шундый көннәр? Мине җибәрмәй. Җибәрә сәгать ярымнан 2 сәгатьтән. Сольный концерт эшләргә җибәр. Мин хомошо монда монда эшләнеп бетмәде. Менә әзрәк бетергә кирәк. Монда эшләр кушырга кирәк. Менә монда булайрак эшләмәсәм, лучшырак булган булар. Үзем шулай бүлмәдә шабып, язып, сызып. Аннан соң икенче сыныптан чыгасың да, нәйме? Ул сызган берләр. Антала инде. Анда уже икенче атмосфера, икенче энергетика әйтергә кирәк. Бар, инде һәрбер концерт мин төрлечә. Мин әйтә алмыйм, концертлар бөтенсе бер төрле дип. Тамашачы үзгәртә. Әйме? Скелеты примерно бер булса, но энергетика яктан, ни яктан, ну. Һәрбер концерт уникаль дип әйтәсең инде. Менә концертка әзерлек ничек бара? Менә нинди ритуаллары бар синең концертка сәхнәгә чыгар алдыннан? Мин чыгам. Я Ходаем. Шушы выступлениеның яисә концертны исән-сау гына җиңеллек белән эшләп чыгарга язсын я. Миңа ярдәм бер. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дигән. Шулай чыгам. Элегрәк тос салып чыга торам. Хәзер шушы сүзләрне әйткәч, ничектер именно җиңел эшләп чыгарга миңа ярдәм бер, көч бирдең дигән чыгам. Тос салмыйсың хәзер. Тос салдым. Тос салдырмысың. Шул сүзләр ярдәм итә. Ә бармы тагын ниндидер ышанулар? Илнат. Юк, үзеңә генә инде. Башка кешегә ышаныч юк. Үзеңә генә. Башка кешегә ышаныч юк бетте. Аңлашылды. Илнат, менә хәзер әкрен генә тагын бер синең өчен катлаулы темага керәсе килә. Ул да булса инде гаилә, бала чагымы, бала чак шулай ук шома гына булмаган бит инде синең сез 5 егет. Син 4нче егет гаиләдә һәм сиңа 5 яшь вакытта инде әтиегез башка гаиләгә китеп бара, шулаймы? Ул китеп барды, күршегенә китте ул. Күршегенә, монсы тагын да катлаулырак булгандыр. Иң авыр момент ул вакытта мин бәләкәй булсам, әни өчен инде. Яшь вакытлар бит инде барыбер әйме. Мин әйтмим, әтиде генә гаеп булгандыр дип. Бер кешене гаеп була алмый бит инде. Әнидә дә нәрсәләр булгандыр, җитешсезлекләр әтидә дә. Һәм әти бездән китеп, мин 5 яшь вакытта бер итегенде хатынга өйләнде. Алар яшәделәр безнең күршедә. Ул апайның малае бар иде. Рөстәм исемле, миңа табасым килә, ничектер без бергә үстек ул малай белән. Ул безгә кереп ашыйдыр, әни җуындырадыр. Син күз алдына китерә аласыңмы? Син әнигез бик лояль, бик мудрый номинат акыл төптән уйлый торган. Төннәрен җылыйдыр, иртәнге 4 яшькә китәдер. Әйтәмеш, бергә мунча керәдер, безгә кереп ашыйдыр, җәкеннәр мин хәтерлим әле аны. Ул вакытларда. Ну, әтидә бер генә момент калды минем. Без әти белән аралашадыр, теге бик не булмаса да, ул миңа шалтыратадыр. Үләр алдына соңгы звоногы дагы миңа әйтә. 20 минуттан үлдәләр иде. Мин созвездие конкурсыннан кайтып киләдерим автобуста. Телефон тотма да юлда кайтып барганда. Шул бер генә әйбер бар. Ул обеда түгел, мин аны инде кичердем. Элек бик авырыя. Хәтерлем, теге эштәгәрмәшле велосипед бар бит. Әти китеп бара, муена шул малайны утырткан иде. Юқрына урамнан. Мин әти, кая киттең? Әйдә, безгә дип
уақыт мына шул момент бар бұрылып қарамаған ие. Оба, сен айттың менің Әне ойыншектер менің көңілі қалды, нақ тіге. Ярар, кіріп бұрылып кіріп кеттім енді. Яны кешірдім әлбәтті, біз аннан соң айтам ішін шалтыратып. 3 айға 4 айға бір болса дағын ішқалар деген бұлай жол конкурсларда ербаша ішінде ғұрурлана башлағандар дағын айым. Бұлай қабарына барам енді. Қойтқан сайын барға тырышам. Стартап шеста тұра, оға шүкір. Аннан соң әне екеуге шықты. 99 жылда менің Айдар Угиятиден айтыр керек. Ол да вафат болды бұял. Қамаңлау шанда сіздің әйбәт мүнәсәбетлер құрылған еме? Әти Угияти білән? Біздің әйяндыптығы проблемалар болмады. Проблемалар нелер болмады. Сен өзің енді мінәтігі тұрмыш шақтайғына сынағыш жайлашырға үйрендің ме? Анда бүтән вариант жоқ ие. Мен айтам енді кішінің DVD болғанда, видеосы болғанда біз телевизорда жоқ ие. Әне бір өзі өлігірекке қойсақ, 4 бала. Әне өзі заферм болып ішлей, обайлар сайыр сауа, дайырқыларын отпысқа шағарып, мен күтуде, башта күндізгі аннан соң түнгі от үстінде. Мен ғылман от үстінде өстім. Отларын бекер атам. Аннан соң зорақ класслардан комбайнда. Шуан көріп, томы жері қорар үшін көршінің башта қорын төктер әдірі іші олындағы. Аннан соң яртсаға томы жері қора көрсетілері. Рәхәтләнеп эшлибездә ялда итә беләбез. Киткәннән йөрмәгә читтә кайтыгыз сез көтәбез. Әтәш тавышына уянган без авылның яшьләре. Сөйләсәң үрнәк булырлык бар бит матур эшләре. Шундый Һәм менә ул вакыттан бір қарағанда ижадқа келерге деген бір нинди мөмкинлек тә булмаган бит инде. Әллә хыял яши идеме? Ижад итә башлау, җырлау теләге. Мен бит элек көрәшәдер идем. Күренә бит инде гәүдәне спортсмен икән. Күренә. Шуннан соң һәм биедерим, биргә яратадыр инде. Мәктәптә. Шундай конкурс булды. Рашат абый дигән укытучы бар иде мәрхүм. Ул мине алып чыкты. Хәзер биючеләр шундай конкурс була, биючеләр җырлый, җырчылар бийди. Шундай концерт оештырды ул. Һәм шуннан китте. Айдар Галиевның Абага шәшәге дигән җыр бар бит. Мен шул җырларны да ничектер мәктәп яратты. Мин конкурсларга башлайм, җиңә башладым тегендә. Всё, мин җырчы. Спорт. Икенче планга китте. Тренер әйтә инде, син весың үсмәячәк, калдырды. Менә җырлай. Может, что-то получится. Алай икән. Димәк, бу очраклы моменттан менә шул укытучыга рәхмәтле дип әйтсәк дә булаймы? Менә Рашат абыйга рәхмәт инде. Сине җырлатып караганга. Һәм син безнең госансамбльгә килдең, әйме? Фольклор музыкасы дәүләт ансамбле Айдар Фазир Рахман җитәкчелегендәге. Анда ничә ел эшләдең? Анда шулай ук шактый. 4 ел 5 елга якын эшләдем. Анда бит универсаль булырга кирәк. Анда универсаль, аның историясе бик тарихи кызык, сөйлимме? Әйдәгез генә. Әскене. Университет, общежитие, беренче курс, мен скучно. Фазир Рахман балачак хыялым ансамбльгә керергә. Алдында шалтыратам. Узын чәчле мондый мин гопник, авыл баласы. Иркә чыккан. Шалтырата, халык артисты Айдар Рахмановка. Мен Айдар Вәсәмез. Минем хыялым бар сезгә ансамбльгә эшкә керергә. Бу мин аңлады, әзрәк нигә ахырсы бу малайды. Килсәм ярыймы дим. Хыял ярак. Хыял ярак. Яра балакай мәдә иртә килде. Кирдем, җырлатты, биетте. Симезгә туры киләсең. Бездә 16 гына кеше артист, алар барса универсаллар. Син туры киләсең, мә урын юк ди. Яра, дидем, битен хәзер мин. План Б, монда кирәк. Яра, мәйтәм, бирегез миңа пропуск, пожалуйста. Мин университетка йөрмим. Филармонияга йөрәчәкмен. Вактан кирәгә пропуск бирегез. Нишләячәксең? Мен әйтәм, мин карап утырам, сезгә мишәйтмим, сүз бирәм дим. Бу мине чыннан да уйлады. Малай, с приветом, әзрәк. Я жалею, миңа пропуск. Бара йөрдем.
айдан артык йөрдем, киләм, обедка менеп башlayм, артистлар белән төшеп китәм. Менә шулай. Эшкә барган Йөреп йөрисең. Как будто мне зарплата түлиләр. Әй. Ну, көннәрдән бер көнне 2 атна кала юбилей концертларында бер малайга китәргә туры килде. Айдара бик ник кеше бит ул, кызуканлы. Далышын bütün номерлар үзгәреп программада бер кеше китсә үрсә. Мен турып басарда бастым. 2 атнада да өйрәнәсеңме ди. Программаны өйрәнсәң школаны ди. Без проблем. Син ятлаганы бит инде аны йөри карап. Инде бер ай без проблем шулай итеп. Анда эшли башладың. Шулай итеп, экзамен үтте Файз Рахмановның Айдарның. Миңа бик зур рәхмәтле. Айдар абый, сезгә зур рәхмәт. Һәм шунда 5 елга якын эшләп чыктым. Синең өчен бик зур иҗат мәктәбе булды инде. Бүтән Эстрадага китергән, тәрбия беренче шәһәрдә. сәхнәгә китергән. Тәрбия дигәндә менә синең башка артистлардан аермалы бер ягың бар. Безнең эстрадада эшләүче артистлар менә бик яраталар соңга калырга. Синдә андый әйбер юк. Хәтта шуңардан киләме дип сорамакчы идем. Минуты, секунды белән Илнат вакытында килеп баса. Менә бик зур плюс бу өчен да иҗат кешесе өчен. Юл Файз Рахманов Айдарның школасы. Әйткән икән 8-гә, син 8-нче 20 табарга тиеш. 8-нче 20 килеп басасың. Һәм син моны югалтмаска тырышасың. Юк, мен лучше көтеп утырам. Соң калганча. Әгәр дә башка кеше соң калса, мен аша бит, мин түзәм. Беренче вакытта кем булуына карап. Аңлашылды. Һәм менә бу тәрбиядән әле тагын бит әле гаиләдән килгән тәрбиядә барымы? Менә әниегез 4 егеткә салган иң мөһим моментларның кайсылары иде? Гаилә тәрбиясендә. Ну, ирекләрен чик тәрбияләр булай. Мин бит кызлар тәрбиялим, белмим. Biz бит бүтүнбез дә шундый, менә теге энергетика ташып тора дигәндә монда бүтән җирдә без. Ну, әни яшь вакытта әйбәт тәрбияләде. Һәм бүгенге көндә мин рәхмәтле әнигә шундый тәрбия биргән өчен эшләп үстек. Булай дип. Катнык тотты. Һәм менә әниегез әле Результаты бар. күз алдында ие. Әниегез шулай ук сезнең бик көчле кеше, аның көчле кеше булуы бит әле ул онкологияны да җиңгән хатын-кыз. Шул хакта әз генә әйтсәң, менә әнкәемнең кулларын үбәр идем, нәкъ менә шушы мизгелләрдә язылган җыр дип беләмәйме? Шушы һаман да шушы 2 ел элек инде. Авыр вакытлар бүтүнесе илде шунда. Яни орта башлады. Әсәр таба алмыйлар ширен. Суга больницасының метемени булай булмай. Минем әни белән бер көнне туган көн. 10 сентябрь. Безнең икебезнең бер көнне. Әни больницада. Шикәр белән эләкте дигән. Хуже. Кайттым да букетлар тотып кайттым. Күргәч, бүтән үзенә ошамаган бер атна эчендә ленчә биткән. Нитем булай булмай, шалтыратып, нитеп монда алып киттек тә тикшерүне башланды инде. Сахарны вроде бы нормальлаштырдылар. Башка нәрсәләр шоколад уже врачлар җыты не тады. Табалмыйлар. Резеля Ханнанна дигән терапевт врач. Топты. Онкология ди. Онкология бара кирәк. Әни кыйлып төште инде. Әйтәм, әни, мен тынычландыра кирәк бит. Бу тикшерүне генә бит әле нишлисең син? Ул моментларны мин үзем генә беләм. Абыйлар дагын белмидер. Теге онкологиядә йөргәнне белә, но онкология икәнен белмиләр, киленнәр дә белмәй. Иртән китәбез, кич кайтабыз. Әни җыга иткәч мин җылыйм. Иртән торган әни, мин торганчы әни җылый. Шулай итәбез дә, бергә штан китәбез көн саен шулай. Таптылар, операция кирә алынганны белделәр. Ул вакытта мин врачка кул куйган идем, дигәндә разрешение сорыйлар бит. Аның ничектер үзенчәлекле, мондай булганы юк, безнең опухоль дип әйттеләр иде. Үзенчәлекле шуңа күрә бик опасно. Эшләтәбез. Мәйтәм, безнең вариант юк, эшләтергә кирәк. Шуннан соң һәм шушы больницада подоконникта тәрәзә төбендә язган идем. Әнкәемне үбәрим дигән җырны. Ну, бүгенге көндә нисән Аллага шөкер, авылда
мотор итеп яшәп ята. Балаларыгыздың, саулыкларыгыздың игілігін көріп, рәхәт тормышта яшәргә насыйп итсен Ходай Тәгалә. Әниләр, мин сезне яратам, әни, мин дә сине яратам. Обожаю! Ялма, bir kun булган чәчәкләрне җыеп алып, Yıldızlarına kıyaş ayımı kuratırdım. Başıp bayıklar idim, hadi gel senin yanına. Kollarını götürdüm kazan, erkekler ışır. Yer idim baba seni falda. Erkeğiminin bitişlerin güler idim. Yürüp bayıkıp dışarına gelir idim. Turmuş bilgeniz için bizge, biz beş balayını üstürgeniz için bilen şu balın altında boş bilgisine rahmet eyledim. Неше yılızda операцияга? 3 yıl. 3 yıl. Demek indi ремиссия табы үтті дегенсіз, еме? Барыста жойланды қазір. Барса joylanda yıl sayın көрініп тұрабыз. Көрініп тұрасыз, иә. Ха, негіне болса, мен дегіне тігі шолтырату сезем екен нәрсе болды. Сөйді бір қазанға. Айтырай керек, сен нәқміне сен сақлап қалғансың негінің ғұмырын, чүнки ол шербет сездірмей ұзақ уақыт өзін проблемасы да шында. Андалей сен Габдинорна Фәрғатовый врачлар, мен әрбірсінен Гүлназ апалар рахмәтлейін. Алар сұқлап қалдар Зәлихан анына білмәгенлер, соңғы шираттағына білділер. Һәм шулар сақлап қалды, келінлер енді қарады шулай операциядан соң. Һәм әнеңні біз шулай клипта көрдік. Анда абыйларың белән бергә, сіз гаиләгез, сезнең гаиләгез ул клипта. Өтмә гомер җыры шулай. Ничек тартылар калдырасы килде. Клип дип әйтеп тә булмый инде теге. Барыбер үзем өчен, үзләре өчен төшелгән әйбер я. Мәҗбүр барыбер. Сезнең тормышның бер этабы инде ул. Үтмә гомер җыры ничек язылды? Синен быйыл татар җырын алып килгән җыр бит инде ул, әйме? Үтмә гомер җыры. Беренчедән тематикасы яхшы булды, сүзләре миңа ошады. Рамис Мусин, Гөлфия Шакирова сүзләре. Ул бик тиз язылды. Мин җырны озак яза алмыйм. 1 минут, 2 минут, или ул языла, или язылмый. Все, аны читкә куясың. Читкә куясың. Юксым тагын бара бармай. Һәм 1 минутта шундай хитлар бар. 1-2 минут, 3 минут булырга может. Диктофонга өлгерсәң, идеяны яздырырга калган эшләп бетерәсең инде кайткач. Ул менин диктофонны ачып карасагыз. Әле чыкмаган җырлар шактый, әйме? Бик күп. Бик күп. Ömürler bik tiz ötse de aşıkmıyık ılgayırga Vakit mizgildey uzak Akşap ağım sularga Ütme ömür uzama vakit uzama Biz biteni yaşam duymağa Gürülep yaşar şarkılar Ağlar elle uzmağa Илнат хәзер менә илдә гади генә вазгыять тормый бит инде, мен һәм бер көн радиостанциягә худсоветка килеп төште Илнат Фәрхуллинның җыры әйләнеп кайтыгыз дигән. Әлеге җыр турында синең берничә комментарийыңны ишетәсе килә. Ничегрәк язылды? Аңлашыла инде нинди шартларда язылганы? Минем 2 туган абыйны гына бер атналық күмнек. Аннан кайтты. Яңадан 2 туган абыйым анда беренче көнне хезмәттә отпускка кайттанса. Шуңа күрә ничек тә шул тематика килде дигән сүзләрне ниләрне килеп эләккәч Илдус белән кашалтыраттым. Илдус, әйтәм, безнең 10 сәгать, 12 сәгать вакыт бар. Бер көн вакыт бар. Эшли алабыз, мәйдә ни? Рекорд куйыйк әле.
10 сағат ішінде күй жазып, аранжировкасын шашып, вокалын яздырып, екінші күні бұл площадкаларға шыққаны. Біз аны тез арада эшләдек, һәм болсын ол репертуарда өзі орын алып тұра. Һәм егетләргә біздің анда бик көп минем танышларым анда, абыйлар анда. Күрә инде булса истәлек поддержка. Булуын теләп Булуын язылган. теләп язылган җыры. Язылган Аны җыр. үз орыны бар. Үз җырының. Һәм хәзер менә киләсе елдан инде яңа ел якынлаша, 5 көннән без яңа елга якатлаячакбыз. Нинди өметләр, нинди планнар, нәрсәләр белән яшисең? Яңа елдан бәлки балачактан ниндидер истәлекләр калгандыр. Яңа ел нәрсә белән бәйле ул синең өчен? Балачактан истәлекләр яхшы сәяси шуңа күрә калмасын. Син иң яратканы әнинең куллары, аның җылысы, аның ризыклары безнең шыракта. Сиңа сизеләме, кстати? Менә бу Яңа ел сизеләме сиңа? медиа кешеләренә мин элек яңа елны бик ярата идем. Һәм менә бу өлкәдә эшли башлагач, безнең өчен ул теге тагын бер эшкә әйләнде. Ну, Яңа эшләп бит инде ел ул. тагын бер эшкә әйләнде. Шуңа күрә Минем 2023 елга дөньялар тыныч булса, вазгыятьләр тыныч булса, планнар бөтенләй икенче. Инде без аңа бүгенге көннән генә түгел, көздән бирле әзерләнә башладык икенче елга. Ничек кирәк нәрсә, ничек эшләнеп бетмәгән эшләр бик күп, техник яктан да. Шуларның барсын булдырып, куелган максатларга ирешеп, хыялларны чынга аштырып, 2023 елга куелган хыялларны. Шуларны эшләсәк, теге диктофондагы җырларны ясап бетерсәк, чыкмый калган. Ясыйм, менә бүгенгә бирдем берсен, әкренләп, ну айга бер чыгара тырышам инде, 2 айга бер. Нормально бит инде. Әйбәт. Халыкны гел балып итеп. Әйбәт. Ул кичәдән алып бирмисең китап түгел. Барса да яхшы булар дим, алда берсәм. Теге күңел тынычлыгы телим инде һәрберегезгә дә, тамашачыларга, сезгә дә, Барс медиа şirkәтендә эшләүче барлык хезмәткәрләргә, җитәкчеләргә, чөнки бүгенге көндә без сезнең белән бик яхшы гына эшлибез. Мин сезне бик яратам, һәрберегезне. Чынлап Без дә сезне. Юлга айланып әйтә түгел, һәм киләчәктә шулай бергә эшләргә насыйп итсен Ходай Тәгалә. Тамашачыларга килгәндә инде барсы да чыга чын күңелдән, чын йөрәктән, барлык эшләгән эшләрем дәген сезнең өчен 23 елда да бер-беребезгә якынрак булыйк. Бары тик күңелдә яхшы хисләр, яхшы уйлар булсын башларыгызда, куян максатларыгызга ирешеп, һәммәгез өчен дә бәрәкәтле һәм уңышлы елларның берсе булсын. Яңа еллар белән сезне. Бүген бездә кунакта популяр автор башкаручы Илнат Фәрхуллин булды. Без аны яңа яктан әз генә булса да ача алдык дип ышанасыбыз килә. Бик зур рәхмәт Илнат әңгәмәгез өчен. Без исә, хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән саубуллашып торабыз бу елга. Киләсе елларда очрашырбыз. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.